Безнең «Мирас» журналының 30 еллыгы баш мөхәррире Ләбиб Лиронның 60 яшьлеге уңаеннан Татмедиада тантаналы кичә узды. Бер юлы 2 юбилей тәэсирләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан уртаклаша. Мирас, чын мирас. Безнең мирас 30 ел эчендә журналның үзгәреш кичергән исемнәре. Әлбәттә, үзгәреш исем белән генә шикләнми. Төрле кешеләр белән аралашканым бар. Төрле урыннарда эшли торган. Yazıcılar da түгел, журналистлар да түгел, гади кешеләр укыйлар кызыксыналар. Чөнки менә бу журнал бүгенге көнне чын мәгънәсендә тарихыбызны толысы белән күрсәтә ала торган журналга әверелде. Әйтик, менә соңгы санында татарларның корыш кую турындагы мәкаләсе үзен итә. Чөнки татарлар дөньяда иң беренчеләрдән булып корыш куя башлыйлар. Татарстанның яңа тарихы белән яшьти булган журнал Флюн Мусин җитәкчелегендә чыга башлый. Аннан Әхмәт Сахапов, аннары Илфак Ибраһимов. 2013 елдан баш мөхәррир Кәнәфие Ләбиб Лиронда. Әмма утырып кына эш бармый шул, ул һаман сәфәрдә. Татарлар яшәгән бөтен Рәсәйнең бөтен төбәгендә кая карама Ләбиб Лирон. Бүген инде социаль челтәрләрдә карап барабыз. Көн сайын әгәр дә инде Instagram битләрендә Ләбиб Лиронның берничә язмасын укымасам, күңелгән чикте тыңгылык, тынычлык юк кебек. Шуны күңел көтә шушы аның язмалары. Ул то Астраханда, то Казакъстанда, то Сибир якларында. Улуг юбилейлар уңаеннан котларга килүче рәсми затлар да баш мөхәррирнең иҗади сәфәрләренә тукталды. Төнге сәгать 1-дә шалтыратып Ләбиб абый Әстерхан өлкәсенә барырга кирәк дип әйтәсен икән, иртәнге сәгать 5-тә ул укчасы тулы безнең Мирас журналы, шуны тотып алып килеп, үзенең янәшәсенә Вахит абыйны Рөстәм Галиуллинны алып бергәләшеп китте барлар. Данис Шакиров Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев исеменнән Ләбиб Лиронга Бөтендөнья татар конгрессы медален тапшырды. Юбилей 2 булгач, медале дә парлы бирелде. ТАССРның 100 еллыгы медален Татмедиа матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Ойдар Сәлимгәрәев тапшырды. Мондый чараларга хас булганча, Мәдәният министрлыгы Язучылар берлеге исеменнән дә игътибар күрсәтелде. Шәхсән үз исеменнән дә котлаучылар булды. Ләбиб Лиронның һәм кушларының һәм безнең бу бәхтебез Ләбиб Лирон нәкъ шушы туры килә аның күп кырлы булуы журналны халыкка якынайтуда аның роле бик зур. Анысы тагы шундай тәсирле бик халык белән укучылар белән бик тугарылышалар, бик җыйшырып торалар. Хәзер бит журнал чыгару бер тарату дигән нәрсә бар иде. Мирасчылар ул яктан да сынатмый, гел хәрәкәттә Ләбиб Лиронны баш мөхәррир итеп куйган елларда журналны чаянга әйләндермәсме дип тә мәзәк катыш фикерләүчеләр булган. Аның сатирик пародияләр язу устасы булуына ишарәләптер күрәсең. Әлбәттә инде менә әти безнең Мирас журналының баш мөхәррире булгач та, ул инде бу журналны ничек итеп тагы да яхшыртырга, ничек итеп тагы да байтырга, укучыларга тагы да кызыклырак булыр өчен нишләргә кирәклеген планнарына хәтле бар иде һәм ул планнарын ул көн сайын ашыра дип әйтәсем килә. Безнең Мирас журналы ул редакция эчендә генә языла торган журнал түгел. Ул менә халык арасында, авылларга, еракларга, татарлар яшәтергән урыннарга барып, Мирасны җыеп, бертикләп җыеп, журнал битләренә салып чыгара торган журнал. Журналның фәнни концепциясын формалаштыруда заманында Әмирхан Енеки, Мирхатип Госманов, Әбрәр Кәримуллин, Мөхәммәд Мәгдиев кебек күренекле татар галимнәре катнашкан. Хәзерге мирасчыларда шул кыйбладан тайпылмый. Мөршидә Җихан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары.